طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Без сезнең белән шушы елыбызның 2018 елның июнь аеның видео язмасын сезгә тәкъдим итәбез. Рәхим итеп карагыз. أنت نور على النور أنت مصباح. 4 июнь көнне районыбызда тарихта беренче тапкыр булган вакыйга булып узды. Бер мәйданчыкта төрле дин әһелләре туп уены уйнарга очрашты. Уенга Буа мөхтәсибәтеннән бер команда һәм Буа епархиясеннән Кыят, Фролово авылларыннан бер команда катнашты. Уенны Буа мөхтәсибе Илмир хәзрәт Хәсәнов һәм Буаның атакае отец Иван Иван Ткачук ачып җибәрде. Тоже от имени мухтасибата тоже хочу пару слов сказать. Во-первых, это у нас игра не на первое место, не на какую-то цель, не кубок. Это игра совместная, в честь, во-первых, чемпионата мира, потом показать, что у нас никакого, в принципе, жизненного разделения нету. Церковь, мечеть, духовность у нас одна идет. Вот эту совместность показать. Потом, по поводу игры тоже хочу сказать, игру... как бы, пусть она не будет такая уж сильная, чтобы действительно, вот как я уже сказал, чтобы травмы не было. Пусть она будет легкая, нам главное сыграть. Главное сыграть, чтобы она была интересная, совместная, а потом уже у нас будет, дай бог, чаепитие совместное. Андрей, вам? Всегда рады присутствовать на таком благом начинании. Я думаю, что дальше мы будем продолжать встречи наши, будем развивать. И действительно, у нас как бы мы как бы всегда сплоченные в едином, то что и спорт нас всегда объединяет тоже воедино. И всегда как бы радостно то, что и молодежь должна присутствовать в этом как бы мероприятии, и в жизни духовном, и как бы в жизни как бы такой спортивной нашей. Будем рады начинаниям, и всегда как бы не результат, а наше, то есть это как бы участие. Да. В мероприятии. Мәйданда бик матур уен барды. Хәтта узып баручылар уенны күзәтеп, үзләренең сорауларын да бирделәр. Уен ахырында ике як командага Буа Батыр мәктәбе футбол ветераны дин әһелләренә грамоталар тапшырды. Дин әһелләре шундый ике диннең бер-берсенә дус тату мөгамәләдә яшәү дәвамлы булсын, тагын да ике арада уеннарны күбәйтергә дигән теләктә калдылар. Соңыннан ике дин вәкилләре бергә утырып, әңгәмәләрен чәй артында дәвам иттеләр. أنت نور على النور أنت مصباح. 2018 елның 9 июль көнне Буа шәһәрендә 8 мәхәллә торгызу уңаеннан беренче казу эшләре башланып китте. Тантанада район башлыгы Җәббаров Марат Азат улы, исполком җитәкчесе Камаретдинов Ранис Рафис улы, Татарстан мөфтиенең беренче урынбасары Рөстәм хәзрәт Вәлиуллин, район имам мөхтәсибе Илмир хәзрәт Хәсәнов, төбәк казые Инсаф хәзрәт Җәләлетдинов, Казанның 1000 еллык мәдрәсә мөдире Ильяс хәзрәт Җиһаншин, Татар конгрессы вәкиле Фәрид Фәизович, Ульян өлкәсе имам хатибы Рафаил Әмин улы, мәчет имам хатибы Шамил хәзрәт Вәлиуллин һәм бистәдә яшәүче мәхәллә халкы Буа районы һәм авылларыннан да хәзрәтләр катнашты. Сүз Коръәни Кәрим укуы белән башланып китте. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد. الحمد لله. Allah'a şükür. Allah'ın ismi bilen başladık. İnşallah hayırı bilen devamı bereketli olsun. İnşallah bu yıl meşhur bizim Buada, Bua şəhərində 8-ci məhəllə, mədrəsə bilan birgə bizim 8 məşid, elhamdülillah. Алар бөтенесен төрле урыннарда, менә монда күрәсез, яңа поселок, бу поселок иншалла. Менә бу матур иттереп, бу мәчетне башлап җибәреп, икенче дәвамы бик иншалла бәрәкәтле, дәвамлы булса иншалла барыбызга да менә Дога беләнме, ярдәм беләнме, кырыйда калмаска инде бөтенебезгә инде исән-сау шулай ярдәм итәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иншаллаһ. Беренчеләрдән булып Марат Азат улы Буада тагын бер мәчет торгызылуы белән чын күңелдән котлады. Хәерле көннәр, хөрмәтле балалар, хөрмәтле килгән кунакларыбыз. Чынлап та менә бу бүген шундый матур көн, матур бәйрәм дип әйтеп була инде. Без бүген менә бу киләчәк безнең мәчеткә беренче таш салу планлаштырдык. Алла бирсә, бу эшне эшләп. Нәрсә әйтәсе килә? Минем гомердә бу икенче мәчет, Алла бирсә. Мин бер мәчетне үзем Биктау районында төзеп, башлап, матур итеп эшләтеп җибәрдек. Бүгенге көндә дә эшли. Менә безнең булышкан дусларыбызга рәхмәт. Алла бирсә, менә бу икенчесе. Моны матур итеп, мин элек әйткән идем, башлаганы беткән эш ул. Шуңа күрә менә моны матур итеп башлап җибәреп бергәләп, булышып, менә Илмир хәзрәт әйткәндәй, кем ничек булдыра, кемнең ничек теләге бар, возможностьлары бар. Алла бирсә, проекты бик матур, теләгебез бик зур. Менә бу мәчетне төзергә, шуңа күрә барыгызга да шулай итеп менә килгән өчен рәхмәт. Буада шәһәрендә мәчеткә, мәчетләргә бик күп кеше йөри, аның өчен дә бик зур рәхмәт. Барыгызга да шулай килгән өчен, ышанган өчен, йөрегән өчен, шулай итеп килеп, аралашып, сөйләшеп утыру, анысы да бер зур вакыйга үзенчә. Барыгызга да рәхмәт. Киләчәктә, Алла бирсә, бу мәчетне дә матур итеп эшләп, төзеп, шунда да бөтен бәйрәмнәргә килергә язсын. Алла рәхмәте яусын. Дөрестән дә, менә, әлхәмдүлилләһ, бу мәчетнең иң беренче ниятләгәч, иң беренче мәчет кирәк дип менә шулай җыелышып хәзрәтләр белән планлаштыргач, барысы да барып, киңәшеп, нитеп, әлхәмдүлилләһ, бернинди каршылык булмады. Менә матур урын, бу дөрестән дә матур урын, чөнки инде ике яктан менә ике поселок күреп торасыз, Алла теләсә, тагы бер поселок төзелер, иншаллаһ, Миңнегол поселок. Менә матур итеп, минем инде үтенечем, бер көн монда килдек, бер әбиен чыкты, Алла теләсә, мин монда күршедә торам, ди, чәйләр, ниләр чыгарып торам, ди сүзләргә. Менә күршеләр, кичә дә Аллага шөкер, менә монда бераз эшләгәндә ниткәндә, кич булса да, 9-да булса да, менә чыктылар алар, хәтта күршеләр белән булыштылар, әлхәмдүлилләһ. Менә киләчәктә дә күреп торабыз икән, менә эш башланды, эш строительләр килде, яки нәрсәдер шунда сорап, чыгып, кемнең вакыты бар, нәрсәдер, может быть, кирәктер, чәй булса да чыгаручы булсын инде. Чөнки инде кайбер авылларда менә барабыз да, мәчет төзегән вакытта бераз теге сүзләр дә була, моны бит без эшләгән вакытта чәй чыгаручы да булмады дип, шундый сүзләр булмасын инде. Нинди мөмкинлеге бар менә, узганда ниткәндә күреп торабыз менә, башлана нитә, шуңа күрә инде бергә башласак, бергә нитсәк, алып барсак бу эшне, бәрәкәте дә күбрәк була иншаллаһ, бетүен дә тизрәк бетер. Шуның белән Аллаһ Тәгалә барыбызга да ярдәм итсен. Һәм инде безнең үзебезнең Дия нәзарәттән муфтинең Камил хәзрәтнең беренче урынбасары Рөстәм хәзрәт Вәлиуллинга сүз бирәбез. Аны инде барыгыз да беләсез, ул шушы поселокның менә монда үсте, менә монда нитте, анарга инде бу урын, бу мәчете инде бик якын. Шуңа күрә хәзрәт үзе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. Һәм берничә әйберләрне әйтеп үтәсем килә мәчеткә кагылышлы. Мәчет төзелеше ул берничә этаптан тора. Менә күбесе уйлый, мәчет төзелеше төзедең дә бетте инде ул ди. Алай ук түгел. Мәчет төзелеше имам хатиптан башлана. Имам хатип булмаса, бу мәчетнең тормышы авырга килә. Мәхәлләнең тормышы авырга килә. Имам хатип булмаса, мәхәлләдә имам хатипның сүзе үтми торган булса, без андый мәхәлләне күргәнебез бар. Татарстан буенча йөргәндә, андый мәхәлләләрне күргәнебез бар. Кызганыч бу сүз. Ләкин нәрсә? Мәхәллә имам хатиптан башлана. Имам хатиптан башланып, нәрсә белән дәвам итә? Мәхәлләсе белән дәвам итә. Аннан соң гына мәчет төзелә башлый. Ник дисәгез, әгәр дә без башка очтан тотынсак, ул мәчеткә авыр килә. Ул мәчетне төзеп куйдылар да, аннан соң гына имам эзли башлыйлар. Ул имамны таба алмыйлар. Ул вакыт, менә шул чорда инде халык бизеп өлгерә, инде халык онытып өлгерә. Шуңа күрә мәчет Нинди генә мәчет булса да, башта имам-хатыйптан башлана, аннан соң мәхәллә барлыкка килә, аннан соң ул мәхәллә без бу төзеләчәк мәчеткә йөрәчәкбез дип вәгъдә итә. 10 кеше иң әзе вәгъдә итә. Аннан соң гына нәрсә? Мәчет төзелергә ният туа. Ул ниятне эшкә ашыру башлана. Төзегән вакытта шул 10 кеше генә түгел, ул 10 кеше артыннан һәрберсе артыннан иң әзе дигәндә 10 кеше басып торса гына ул 10 кеше шул мәчетне йөреп чыга ала. Һәм инде безнең шулай ук тәбрик ләү ние белән килгән безнең инде исполком җитәкчесе Ранис Рафис улына сүз бирәбез. Хәерле көн, буалылар, хәерле көн, кунаклар. Бүген безнең мөһим, шатлыклы вакыйга. 8 мәчеткә нигез салабыз, таш салабыз. Куллар, эшләребез уң булсын, кулларыбыз җиңел булсын. Шушы төзелгән мәчетебез Алла бирсә, озакка сузылмасын инде, тизрәк салынсын. Безнең шәһәребезгә матур иттереп бер бизәкле мәчет иттереп булсын. Әлхәмдүлилләһ, шулай бөтен догаларыбыз, теләкләр кабулларына булсын. Менә Рөстәм хәзрәт әйтеп узды, иң беренче мәчетне башлаган вакытта имамнан башлана. Хәзрәт булырга тиеш, мәхәлләнең имамы булырга тиеш, ул бөтен эшләрне инде башлап җибәреп, документациясен, тегесен, монысын, чөнки эшләр бик каты күп. Монда инде бу мәхәлләгә инде менә сезнең тәкъдиме белән, халык менә шушы монда торучы халык тәкъдиме белән тәкъдим ителде инде Вәлиуллин Шамил хәзрәт. Ул безнең инде икенче имам вазифасын алып бара иде менә Хаҗилар мәчетендә Фәһим хәзрәт белән эшләп барды. Аннан соң инде менә монда күчереп, менә бөтен эшен алып барып, тегендә барып, монда барып, хәтта инде шушы вагончикка кунып, төне көне менә шунда җири, нитә, яна күңеле белән, шуңа күрә инде Аллаһ Тәгалә үзенә ярдәм бирсен иншалла. Киләчәктә дә менә анарга ярдәм итәргә барыбызга да насыйп итсә иде иншалла, анарга да сүз бирәбез. Әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилля Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Хөрмәтле Марат Уразович, хөрмәтле президиум, хөрмәтле хәзрәтләр, шушы хөрмәт итеп килгәннәрегез өчен, кунаклар, абыстайлар, дога кылырга дип килгәннәр өчен Аллаһның рәхмәте яусын. Хасатан шушы мәхәлләгә булсын дип, шушы мәхәлләне ислам динен тартыйк дип, шушы мәхәлләне динле булсын дип төзелә торган әйбер. Бу бик каты зур әйбер, җәмәгать. Бу бик каты мәртәбәле әйбер. Бу әйбер һәрвакытта да булмый, бу әйбер һәркемдә дә булмый. Бу әйбер 10 елга, 20 елга бер генә була торган әйбер. Аллаһының рәхмәте яусын барчагызга, килгәннәрегезгә һәм дә ярдәм кулы сузган өчен Аллаһның рәхмәте яусын. Бүгенге көндә Аллага шөкер, мәчетебезнең бөтен булган документация эшләре тәмам кылынды, әлхәмдүлилләһ. Марат Азатович, сезгә рәхмәт. Шундый команда булган өчен районны, шундый динне районда тагын да диннең ямен өстәү өчен Аллаһының рәхмәте яусын сезгә. Һәм дә бу мәчеткә ушуга дип килгәннәребез булса килсен, битараф булмый җәмәгать. Җәннәткә үзебез өчен бер адымны ясыйк инде. Рәхмәт. Алла рәхмәте яусын, Шамил хәзрәт. Шамил хәзрәтне барыбыз да бик яхшы беләбез инде. Ул башланса инде, ул пока бер эшне тәмамламаса, пока бер эшне бетермәсә, ул инде өстеннән төшми. Без аны туктатып кына торабыз бераз, арттан тартып кына торабыз, тормозга басып. Ул бара, бара, бара. Шуңа күрә инде менә башланды, иншалла, Алла теләсә, бетер, Аллаһның рәхмәте белән. Һәм инде шушы менә мәчетнең төзелешен, менә бу мәхәлләнең төзелешен бик үзенең эчтән янып, тыштан янып, һәрвакыт тәкъдим белән, үзенең ярдәме белән, үзенең киңәшләре белән менә җирүче безнең инде дустыбыз шулай ук инде менә безнең һәрвакыт бергә эшебезне алып барабыз, менә мәчеткә дә ярдәм итә, менә монда да эшне башлап, менә аның техникаларын барысын да бастырып, бу безнең инде Садыков Зөфәр Фатих улына анарга сүз биреп, һәм инде ул команда бирә, и без тәкбир белән иншалла башлыйбыз. Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллахи раббил галәмин. Вәссалату вәссәламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи асхабихи әҗмәгин. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, апалар, абыйлар, энекәшләр, сеңелләр, хөрмәтле Марат Азатович, Аллаһ Тәгаләнең иң зур сәламе белән сезне сәламлим. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкатүһ. Аллаһ Тәгалә һәрберегезгә дә хәерле көннәр, хәерле тормышлар насыйп итсен иде. Һәрберегезгә дә шушында бүген шушы нигезне казырга килгән, күрергә килгән кешегә Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәтенә, иминлегенә, муллыгына, камиллегенә, никмәтләренә ирешеп яшәргә насыйп итсен иде. Сөекле пәйгамбәребезнең шәфәгатенә ирешеп яшәргә насыйп итсен иде. Әйе, мөхтәрәм дин кардәшләрем, шушындый февраль аенда гына безнең главабыз шушындый матур җир бирде. Әнә әйләнеп карасагыз артыгызга, нинди матур урында безнең мәчет нигезе. Ә мин әйтәсем килә, манара күтәреп куйсак, буа бөтенләй күренеп торачак. Бөтенегезне дә контролировать итәбез аннарысы, контролировать итәбез, Алла теләсә. Әйе, менә сөекле пәйгамбәрем бер хәдисендә әйтә, дин диеп, дөньясын калдырмаган кеше, дөнья диеп, динен калдырмаган кеше рәхмәтемә ирешер, ди. Минем бөтенегезгә дә шуны телисе килә. Барыбыз да менә февраль аеннан гына тотынып әле шушында бик күп ярдәм итүчеләр. Аллаһның рәхмәте яусын. Монда нигезеннән соң инде бик матур агач, агачтан, бурадан мәчет була. Әйе, ул бер ягы мәчет була инде, бер ягы аның балалар укытырга яңа поселок монда многодетныйларга бирәләр, менә поселок, бу якка мәчет кирәк иде. Марат Азалович безне шулай поддержать иткән өчен сезгә Аллаһның рәхмәте яусын. Ягъни сез безгә шушыннан җир бирмәсәгез, монда мәчет булмаган булыр иде. Хәер, бөтенебез дә матур итеп кенә килгән, бөтенебез дә, мин күреп торам бит инде монда, в основном бөтенесе дә шәригатьне, динне аңлый торган кешеләр. Тәкбир белән нигезне Яңа мәчетнең, киләчәктә инде без аның исемен алыштырмак телибез, Марат Азатович, Абу Ханифа дигән мәчет исеме бирмәк телибез аңа. Бүгенге көндә инде ул сигезенче мәхәллә дип санала документациядә. Ә инде киләчәктә без ул мәчетне Абу Ханифа мәчете диеп исем бирмәк телибез. Барыгызга да рәхмәт. Исәнлектә, саулыкта, Аллаһ Тәгаләнең никмәтләренә ирешеп, ирешеп яшәргә насыйп итсен иде барыгызга да. Исәнлектә күрешеп яшик. Фи әманиллаһ, Аллаһ сакласын барыгызны да. Ассалаумағалейкум. Иң беренче поддержка, иң әүвәл поддержка булмый. Янында бер-ике кеше булмаса булмый. Мин аны төгәл әйтәм. Беренче поддержка булса, Аллаһ Тәгалә булса һәм дә дуслар булса, но иң беренче поддержка ул Зөфәр абый. Аллаһның рәхмәте яусын. Җанын, тәнен биреп, мәчет булсын дип тырышып йөрүче Зөфәр абый. Бу хак, җәмәгать. Алла рәхмәте яусын, хәзер җәмәгать тракторлары команда диләр инде Зөфәр абый. Менә шушы шушы җиргә барып, тәкбир белән хәзер инде трактор ача башлый беренче нигезне иншалла. Әйдә, шунда барабыз. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр, вәлиллаһил хәмд. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр, вәлиллаһил хәмд. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр, вәлиллаһил хәмд. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Ла Һәрбер килгән кунак үзенең җылы тәбрикләүләрен җиткерде. Аннан соң төп вакыйга булган мәчет нигезенә барып, тәкъбирләр әйтеп, беренче туфрагын казу белән башланып китте. Кунаклар һәм килгән халык булачак мәчет янында шатерда әзерләнгән мул табын алдында иртәнге пылау белән сыйландылар. Мәчет сафка бассын диеп тагын бер кат догалар кылып тәмамланды. Әнтә нурун галән-нур. 14 июль көнне Шәйморза авылында мәчет мәхәлләсенә 25 ел туу хөрмәтенә зур тантана уздырды. Мәҗлесне хәзерге авыл имамы Таҗетдинов Рифкать хәзрәт башлап җибәрде. Ул кыскача мәчет тарихын сөйләп үтте, ахыргы елларда эшләнгән эшләр белән таныштырды. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Barchangizga Alloh taolaning rahmati va salomi bilan salomlayman. Hurmatli ovuldoshlar, qaytgan qo'noqlar, mana bu bizning bugungi kunda edi bek zo'r bayram. Barigizda mana qaytirga tirishganlar, yiroq yo'llardan. Bizning klassdoshlar mana Tyumendan da qaytganlar. Alloh taolo rahmati bo'lsin ularga barsina da. Bu masjid endi bizning jamoat mana kimdir Yanuza opa yozgan bo'lgan. 11 iyulda ochilgan bo'lgan masjid. Iyulda mana hali hech kimga. Lekin 83 93 yilda endi. Bugun uning 25 yilligini belgilab o'tamiz. Рөстәм хәзрәт Вәлиуллин үзенең чыгышында авыл ир-атларына җомга намазына йөрергә кирәклеге турында төпле вәгазь җиткерде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Әлбәттә, шушындый күңелгә хуш булган вакыйгага чакырылганнан соң минем күңелем бик куанды. Нәрсәгә куанды? Уйлап карыйк. Бу бит бер ел гына да түгел. Бу яңа мәчет ачылу гына да түгел. Бу бит инде хәтта кешенең параметры белән алганда да җитлеккән дөньяга инде үзенең ике аягы белән баскан ир-атның яше. Һәм әйтәсем килә, әйтәсем килә. Әлхәмдүлилләһ, хәзер күп урыннарда инде ачыклана ачыклана 200 ел элек, 300 ел элек булган мәчетләр турын, мәчетләрнең урыннары да ачыклана. Ләкин менә шушы мәчетнең бу урында булуы Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәте, Аллаһ Тәгаләнең безгә күркәм карашы әле бетмәгән икәнлегенә дәлил булып тора. Һәр авылда, һәр татар авылында һәр татарның күңеленең түрендәге булган маягы мәчетенең манарасы. Мәчетенең манарасына карап, һәрберебез нинди генә хәлдә булуына карамастан, иманлы китерергә язса иде дип уйланып куядыр дип уйлыйм мин. Ләкин, ләкин безгә киләчәк турында уйларга кирәк. Безгә киләчәк турында уйларга кирәк һәм ничек кенә өметсез дип саналганда да, безнең карашыбыз буенча өметсез дип саналганда да, өметне уятып, өметне уятып, мәчетләребезгә йөрергә кирәк. Килегез мәчеткә. Бер дога белмәсәгез дә килегез. Атнага бер көн, менә монда ир-атларга әйтәм, булмаган ир-атлар булмаганнарның хәләл җефетләре, әниләре, апалары, сеңелләре булса, кызлары булса, сезгә әйтәм, өегездә булган ир-атларның каршында мәчетнең хакы, минималь хакы бар. Минималь хакы, иң әз хакы. Җомга көнне, җомга сәгатендә ир-ат мәчеттә булырга тиеш. Җомга көнне, җомга сәгатендә бер сәгать ул. Өйлә намазы кергән мизгелдән алып, нәрсә? Өйлә намазы чыккан ни, бер сәгать. Шушы бер сәгатьне ир-ат кая гына булса да мәчеттә булырга тиеш. Кайсы шәһәрдә булса да, кайсы авылда булса да. Әйе, күркәм булачак. Әгәр дә кеше мәчет, авылының мәчетен хөрмәтлим диеп, кая гына яшәсә дә, ни генә кая гына эшләсә дә, үз авылына кайтып җомгага бараса, бу күркәм эш. Бара алса, бу күркәм эш. Ләкин менә монда булган бөтен ир-ат җомгага йөри башласа, киләсе җомгадан җомгага йөри башласа, Менә бу мәчетнең өмете киләчәктә чәчәк ата торган була, Аллаһ боерса. Имам-мөхтәсиб исә үзенең чыгышында авыл халкына мөрәҗәгать итеп, авылның төп нигезләрен онытмаска, авылга кайткалап, искә төшереп торырга һәм мәчетенә дә хәлдән килгәнчә булышып торырга киңәш итте. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дөрестән дә инде менә шушы мәчетнең 25 еллыгы ул зур бер тантана. Менә әйтелде, 25 ел буе мәчет эшли, 25 ел буе азан әйтелә, намазлар укыла, әлхәмдүлилләһ, имамнар бар, муллалар бар. Димәк, инде менә бу бу авылның да өмете бар дигән сүз, чөнки инде азан әйтелсә, Коръән укылса, ул һәрвакыт инде өметле дигән сүз. Шуңа күрә инде Аллаһ Тәгалә разый булсын, иншалла, менә Рифат хәзрәткә эшне алып бара. Авыл халкының менә шушы торжествога җыелганына бик каты шатланам. Менә бу без Рифкать хәзрәт менә шушы 25 еллыгын бергәләп уздырыйк әле дигән сүз бер 4 ай тому назад әйтелде. И менә шулай итеп матур итеп кайтканыгыз өчен бик зур рәхмәт. Без сезнең белән хәзер тәртибе шулай булачак. Без инде сәгать 12-дә мәчеттә намаз укып алабыз да, сезнең белән табынга утырабыз. Калганнары турында сез дә, без дә сөйләшү. Безнең очрашуыбызның төп бурычы бер-беребезне күрү, бер-беребезгә теләк белдерү, бер-беребезнең исәнлеген белү, барлыгын белү. Бездә авылда туып үскән, бүгенге көндә яшәгән халык, милләттәшләребез, инде мин Бөтендөнья татар конгрессының Казан бүлеге исеменнән, Казанда яшәгән татарлар, мишәрләр исеменнән сезгә сәламнәр җиткереп, әлбәттә, Казан дигәндә безнең татарлар күп яши, күп кенә шәхесләр, алар арасында менә Марс Шарипович кебек кешеләр дә, әлбәттә, без еш кына районнарда, республика күләмендә йөрибез, күрәбез, авылларны бигрәк тә менә шундый шәхесләр кая үскәннәр, кая яшәгәннәр, ни халык арасына чыкканнар. Чөнки алар безнең җәмгыятьтә дә, дәүләттә дә күп кенә эшләр эшләделәр. Әлбәттә, һәрбер авыл үзенчәлекле ул. Менә бүгенге Шайморзаны күргәндә, аның башкача икәнен күрәбез. Шуңа күрә монда исән-сау яшәргә, олы кешеләргә озын гомер телибез, балаларның, оныкларның бәхетен күреп яшәргә. Инде үзесеннән кечкенә генә бүләк биреп, хөрмәткә менә шундый бүләк мәчеткә, истәлеккә калсын дип теләктә. Теге матур итеп әйтәләр, бергә яшик, аерым торыйк. Мөхтәсибәт тарафыннан да без берничә рәхмәт хатларын тапшырырга телибез. Беренчедән инде без Рифкат хәзрәткә, чөнки инде имам, хәзрәт, мулла ничек дәшсәгез дә, ул инде аның вазифасы бик зур. Бөтен ниләрдән дә зуррак, менә монда әйтелде. Нинди нәрсә булса да без мәчеткә барабыз. Хәсрәт булса да, шатлык булса да мәчеткә киләбез. Шуңа күрә менә иң беренче без аларга, анарга рәхмәт хатын тапшырырга телибез иншалла. Хөрмәтле Рифкат хәзрәт, сез озак еллар Буа районында Шайморза авылы мәхәлләсе имам хатибы вазифасын башкарып, Абу Ханифа мәзхәбенә таянып, Буа мөхтәсибәте белән бер фикердә булып, ислам динен алып баруыгыз өчен сезгә Алла рәхмәтебезне җиткерәбез. Зур рәхмәт. Но бөтенебез беләбез инде без мәҗлескә килгән вакытта чәйсез бернинди мәҗлес үткәрелми, шулай бит? Менә бездән инде мөхтәсибәттән шундый кечкенә генә бер чәйник, бу инде 5 литр артык. Бөтенегез килсәгезгә, бөтенегезгә җитә чәй иншалла, Рифкат абый. Рәхмәт. Менә мәчетләр, мәдрәсәләр ул инде безнең әлбәттә дәүләттән аерылган, дәүләттән алай ук зур ярдәмнәре булмаса, ләкин менә үзебезнең эшмәкәрләр, үзебезнең менә авылдашлар, үзебезнең менә якташларыбыз, алар инде мәчетләргә, мәдрәсәләргә бик күп файда китерәләр, ярдәм итәләр. Аларсыз мәчет эшен, аларсыз мәдрәсә эшләрен алып барырга бик авыр. Менә шуңа күрә инде менә безнең хөрмәтле Алиев Мас Шариф улы анарга да бездән инде кечкенә генә рәхмәт хатлары. Алла рәхмәт яусын. Шулай ук Рифкать хәзрәт авылда мәчет эшләп килгән дәвердән алып, хәзерге көнгәчә мәчеткә ярдәм итүчеләргә мәчет исеменнән рәхмәт хатлары тапшырды. Авыл мәдәният йортында әзерләнгән мул табыны артында авыл халкы бер-берсе белән күрешеп, хәл-әхвәлләр сорашып һәм сыйланып утырды. Мәҗлес догалар кылып, илә намазы белән тәмамланды. أنت نور على النور أنت مصباح 14 июнь көнне Яңа Тинчәле авылында Гыйззәтуллиннар гаиләсе тарафыннан мәчеткә 10 ел туу хөрмәтенә тантана булып узды. Сүзне Илдар хәзрәт башлап җибәрде, килгән кунакларга Җыелган авыл картларына үзенең исеменнән мәчетнең ун еллыгы белән котлап тәбрик сүзләрен җиткерде. 2008 нче елны менә бу мәчет салу нияте белән инде Ринат абыйга, Ринат Рәүф улына, Радик Рәүф улына инде шулай мөрәҗәгать белән чыктык иде. Менә авылда инде бер яңа мәчет төзеп булмасмы икән дип. Иншаллаһ, алар инде безнең теләгебезне инде бик теләп кабул иттеләр. Һәм дә инде Рауза апа Хайрулла бабай кызының фатихасы белән инде менә бу үзләренең яши торган нигезләренә менә шундый күркәм мәхәббәт Аллаһ йортын безгә төзеп бирделәр. Аларга барчасына да, барча туганнарга да инде Алланың изге рәхмәтләре яусын, үзләренә дә алдагы көннәрендә инде иман нурында, ислам нурында тәрбиянеп, Аллаһ Тәгаләнең олуг рәхмәтләренә ирешүчеләр булырга насыйп итсен иде. Чакырылган кунаклар, чыннан да, мин инде бүген әйтер идем, иң чиксез рәхмәтемне Ходай Тәгаләгә, чөнки менә көтмәгәндә шушы үзенең кодрәте белән ул менә безнең авылыбызга таштан коеп куйган чәчәк Алла йортын бүләк итте. Чыннан да без менә барыбыз да бүген шатланышып, җыелышып кайттык бу бәйрәмгә. Мин барыгызны шушы бәйрәм белән кабат тәбрик итәм. Ә инде рәхмәтләремне әйтергә телим иң беренчедән. Инде менә шушы мәчетне төзергә дип ярдәм сорап күргәчтән президентыбыз Рөстәм Нургалиевичка, аның инде бөтен башыннан ахырына хәтле йөрүчесе безнең Радик, безнең семьядан, анарга. Менә инде монда безнең строительләр, Фәрит, аннан инде безнең ул вакытта эшләгән район башлыгыбыз Абузаров Рафаэль абый, инде безнең муллабыз ул вакытта Җавит абый. Ну, бөтен авылдашлар барыгыз да катнаштыгыз, үзегезнең хәлдән килгәнчә. Шуңа күрә дә инде менә бүген әйтергә теләгән сүз шул, менә бу мәчетнең әле менә 10 яше әле әйтеп үтте хәзрәт, ул менә яшь егетләр дип инде. Әле егетнең булсын өчен, инде егетнең тарихы булсын өчен, менә бу мәчет һәр вакытта гөрләп эшләп торырга тиеш. Ул унны без тагын да меңнәргә тапкырларга тиеш. Ул гасырларга безнең буыннан буыннарны тәрбияләп, менә шушындый матур иттереп үзебезнең авылга эшләргә тиеш. Мин барыгызны да шушы менә матур Алла йорты белән тәбрик итәм. Бәйрәм белән. Бисмиллахиррахманиррахим. Кадерле туганнар, кадерле авылдашлар, авылыбызның кунаклары. Дөрестән дә, менә бүгенге көн дип әйтү бик үк дөрес булмас инде. 11 июльдә 2008 елда бу мәчет сафка басты һәм шул елдан матур иттереп эшләп килә. Монда инде абыебыз әйтеп үтте, дөрестән дә менә кемнәр бу эштә катнашканнар, тагы бер кат олы рәхмәтемне белдерәсем килә. Һәм инде мин бик олы рәхмәтемне белдерәсем килә. Дөрестән дә безнең мәчетебез ул беренче чиратта ул бик күркәм булып тора, икенчедән ул аның һәрвакытта гаетләр үткәндә шыгрым халык тулы, мәчетләргә кешеләр йөри. Миңа инде булырга туры килә күбрәк менә республикада төрле төбәкләрдә. Шунда инде күрәбез, бик матур иттереп мәчетләр төзелеп куелган, аның ишегенә комган кадәр йозак элеп куелган, беркем дә йөреми анда. Шуңа күрә мин инде беренче чиратта менә яңадан төзүчеләргә, ул вакытта менә Абузаров Рафаэль абый Хазиевичка олы рәхмәтемне әйтәм һәм барлык райондашчыларга, инде менә абый дөрес әйтеп үтте, Рөстәм Нургалиевичка иң беренче олы рәхмәтемне үзне тагы бер кат белдерәбез һәм инде менә безнең авыл халкына. Чөнки монда зур эше белән аның инде кечкенә эшләре дә күп, эш ул шундый, вак эш күренми. Шуңа күрә бөтен авыл бу эштә катнашты, олы рәхмәтебезне белдерәбез. Һәм инде яңадан килеп шуны әйтәсем килә, дөрестән дә менә 10 ел эчендә менә безнең мәчетебез 11 тапкыр Гает мәчете, Гает бәйрәмен кабул итте инде. Быел 100дән артык кеше иде монда мәчет эчендә. Чөнки шул ук елны, сафка баскан елны инде Гает бәйрәме дә булды һәм Корбан бәйрәме дә. Шуңа күрә мәчетебез Аллага шөкер эшләп тора, гөрләп тора. Монысы өчен дә авыл халкына олы рәхмәтемне белдерәсем килә. Чөнки әгәр дә сез булмасагыз, сез йөрмәсәгез, бу мәчет буш булыр иде. Шуңа күрә Аллага Тәгалә барыбызга да саулык, сәламәтлекне бирсен, дөнья тынычлыгы, күңел тынычлыгы, иман телим. Һәр барыгызның да, һәр барыбызның да эшебездә уңышлар телим. Шулай бергә булыйк, бердәм булыйк. Алла субханаху ва таалагә булса иде, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салават шәрифләребез булса иде. Беренчедән инде бу зур олуг, дөрестән дә әйтелде, олуг бер бәйрәм. Чөнки инде ул менә мәчетнең бәйрәме, безнең инде районыбызда 61 нче мәхәлләгә нигез салынды, әлхәмдүлилләһ, алар ансы да төзелеп бара Буа шәһәрендә. Буа шәһәрендә инде безнең сигезенче мәхәллә. Район буенча инде 61 мәхәллә була. Бу инде безнең республика күләм өченче урында без барабыз, әлхәмдүлилләһ, мәчетнең саны буенча. Әмма инде дөрес әйтелде, ул саны, саны белән мактанып кына түгел, мәчетне бизи, мәчеткә йөрүләре. Әгәр дә мәчетләр эшли икән, азаннар әйтелә икән, дәресләр бирелә икән, намазлар укыла икән, дөрестән дә бу бик матур, бик күркәм. Һәм шушы мәчетләргә кемнен хезмәте тигән, кемнен өлеше тигән, димәк, анарга дөрестән дә хакыйкый савабы, әҗере бара, чөнки ул мәчет эшли. Менә шуңа күрә инде без инде имамнарыбызны, муллаларыбызны да хөрмәттәбез, чөнки инде дөрестән дә аларның эшләре җиңел түгел. Мәхәллә белән эшләү, мәхәлләдә төрле кеше була, төрле сүзләр була. Шуңа күрә инде алар белән эшләү, матур иттереп менә эшне, менә бу мәчетнең имам-хатыйбы Илдар хәзрәткә дә, безне мөхтәсибәткә сайлагач, без инде менә шул ук вакытта Илдар хәзрәт тә сайланды, без бергә менә шушы үзебезнең эшебезне башлап җибәрдек, әлхәмдүлилләһ, инде шушы вакыттан бирле менә бергә матур иттереп эшлибез. Еш кына менә ул да мәдрәсәгә килеп дәресләр ала, мәдрәсәдә еш кына очрашабыз, дәресләрдә очрашабыз. Шуңа күрә инде Илдар хәзрәт, сезгә дә менә шушы рәхмәт хатымны, мөхтәсибәт исеменнән сезгә рәхмәт хатын тапшырабыз, иншалла, бик зур рәхмәт. Һәм инде безнең бит инде һәрбер мәҗлес ул безнең чәй белән бәйле, һәрбер мәҗлес ул безнең ничектер табын белән бәйле. Шуның белән инде монда да килгән вакытта һәрвакыт чәй бар, һәрвакыт чәй кайнаган, әмма ләкин запаска булса да инде бер чәйник бүләк итәбез, иншалла. Бу чәйник зур. Монда инде бөтенебезгә чәй җитә, Алла теләсә, иншалла. Чөнки инде менә мәчеткә нәрсә бүләк итәргә, мәчет, бу мәчет идеальный, совершенный, камил бөтен яктан килгән. Шуңа күрә инде анда нәрсәдер тагын өстәп җибәргә инде кирәкми диярлек. Әмма ләкин чәйник ул һәрвакыт кирәк инде. Чәйник булмаса эш бармый безнең. Шуның белән инде һәм шулай инде бу үзебезнең рәхмәт хатыбызны менә искә төшердек. Мәчетебез аларсыз бармый, мәчетебез әгәр дә иганәче булмаса, мәчетебезгә ярдәм итүчеләр булмаса, мәчет үзен эшен алып бара алмый. Менә шуңа күрә инде үзебезнең мөхтәсибәт исеменнән Радик Рауфовичка сезгә дә шундый бер рәхмәт хатларын тапшырабыз. Һәм инде менә шулай безнең инде бит үзебезнең Казыяттә мәдрәсәбез бар. Алты районга бер мәдрәсәбез бар, Буа мәдрәсәсе. Анда да безнең шәкертләр бик күп укый, әлхәмдүлилләһ. Ел саен шушы мәдрәсәбезгә, элек-электә менә мин 2003 елдан дәрес бирә башладым анардан, ул инде 97 елда менә Абдурауф хәзрәтләр монда 97 елдан ачылды мәдрәсәбезнең, тарихи мәдрәсә. Шул вакытта инде, ул вакытта истә әле минем 2000 елларда Корбан гаетләре кыш көне иде. Кыш көне булгач, проблем юк иде ит белән. Мин әле истә, Абдурауф хәзрәтләр менә алар икесе дә монда, карны казыйлар иде, кар астына күмеп калдыралар иде итне. Чөнки ит күп, корбан күп китерәләр, но холодильниклар, морозильниклар юк. Шуның белән инде без мөрәҗәгать иттек, менә үзебезнең Радик Шәүкәтовичка инде, әлхәмдүлилләһ, холодильник та килде, морозильник та килде, әлхәмдүлилләһ, барысы да булды. Хәзер инде без кар юк, но морозильник бар. Морозильник булгач, морозильниклар алар эше туп-тулы, менә алар э, кереп карадылар Наилә белән. Дөрестән дә морозильниклар на месте бөтенесе эшлиләр, үзенең функциясен үтәл, үтиләр, чөнки инде анда туп-тулы итләр белән. Альхамдулилла. Алла рәхмәте яусын. Бик зур рәхмәт. Коръән укып, Рәүф Фәйзрахман улына догалар кылынды. Я Раббым, шушы безләребездән догага мохтаҗ булган, я Раббым, Фәйзрахман бабай улы Рауф абыйның да рухларына ирештер. Рухларын шат кыл, җан рәхәттә кыл. Кабер газапларыннан имин кыл, җәһәннәм утларыннан Сакла, я Раббым. Я Раббым, аларның балалары, нәселләре, туганнары тарафыннан, я Раббым, ошбу кылган изгелекләрен, я Раббым, үзенә бер савап иттереп, бер әҗер иттереп ирештерсән инде, я Раббым. Әнтә нурун алән нур, әнтә мисбахус. Унсигезенче июль көнне шәһәребезнең сигезенче мәхәллә мәчетенә беренче таш куелды. Җыелышта имам-мөхтәсиб Илмир хәзрәт Хәсәнов, мәчет имамы Шамил хәзрәт Вәлиуллин һәм мәчеткә һәрдаим ярдәм итеп торучы Зөфәр Фатих улы һәм мәхәллә картлары катнашты. Ошбу мәчет бистә халкына озак еллар хезмәт итүен телибез. Төзү төркемен Буада яшәүче Камаловлар төркеме башкара. Раббыбыз рәхмәтеннән ташламасын, һәрдаим ярдәм килеп торуын насыйп әйләсен. أنت نور على النور أنت مصباح. 20 июль көнне Буа мәдрәсәсендә Буа мөхтәсибәте белән берлектә Коръәнне ятлау дини курслары тәмамлану чарасы булып узды. Мәдрәсәдә 60-ка якын бала 20 көнлек дини курсларда укып, белемнәрен арттырдылар. Алар Казан, Әлмәт, Ижау, Баулы, Биектау һәм башка төбәкләрдән дә килгәннәр иде. Шәкертләр 20 көн дәвамында Коръәни Кәримне укырга өйрәнделәр, төрле спорт ярышларында көч сынаштылар. Буш вакытларында үзәк мәйданчыкка барып футбол, волейбол уйнадылар. Шәкертләр атнага бер боз сараенда тимераякта шудылар, бассейнга да йөрделәр. Һәр көнне балаларны 4 мәртәбә кайнар ризык белән тәэмин итеп тордылар. Камилә мәчете имамы Шигапов Гомәр хәзрәт, Госман мәчете имамы шәхсән үзем Ринат хәзрәт, Сафиуллин Илнур, Буа мәдрәсәсе шәкерте Мифтахетдинов Гомәр аларга 20 көн буе әхлакый тәрбия биреп тордылар. Буа мөхтәсибәте Буа мәдрәсәсендә ошбу җәйге укуларны һәр елны үткәрергә дигән өметтә калдылар. أنت نور على النور أنت مصباح. 28 июль көнне Түбән Новгород өлкәсенең Сафаҗай авылында шәкертләр бәйрәме булып узды. 5 ел рәттән Буа мөхтәсибәтеннән команда тупланып, балалар шунда барды. Төрле дини сораулар, милли көрәш, вәгазьләр, сценкалар күрсәтелде. 17 команда арасында буалылар төрле номинациядән урыннар алдылар. Нәшид башкару буенча Юлдашев Хәсән алды. عيناي شوقا ولطيبة زرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهله يا قلب ورزقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله. Бөтен катнашучыларга мастер спорт кибетеннән 1000 сумлык сертификат бирелде. Буа мөхтәсибәтеннән барган шәкертләр үзләренә рухи көч, аралашу мизгеле, яңа танышулар алып кайттылар. Безнең шәкертләрне бәйгегә катнашырга дәшкәннәре өчен конкурсны оештыручы абыйлы энеле хәзрәтләр Илдар һәм Ринат Алаудиновларга һәм аларның ярдәмчеләренә буалылар зур рәхмәт җиткерделәр. Катнашучы шәкертләрнең әти-әниләре мөхтәсиб Эльмир хәзрәткә, әзерләүче остазлары Зөлфия Зайнуллинага, Ләйсән Зариповага балаларны оештырып, дин юлына юнәлткәннәре өчен бик зур рәхмәтле. أنت نور على النور أنت مصباح. Шуның белән безнең быелгы июль аеның видео язмасы тәмам. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә киләчәк көннәребездә дә бәрәкәтләрен насыйп әйләсен. Һәрберебезгә дә исәнлектә, саулыкта, тынычлыкта яшәүләребезне насыйп вә мияссәр кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.